Шушы көннәрдә әдәбият галиме, профессор, Россия һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе Хатип Миннегуловка 85 яшь тулды. Шул уңайдан Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институтына аны котларга каләмдәшләре, язучылар җыелды. Галимнең юбилей чарасы турында алдагы язмада. Казан Федераль университетының аксакалы. 57 ел инде ул студентларда татар әдәбияты дөньясына мәхәббәт уята, бәяләп бетергесез кыйммәтле белемнәрен бирә. Хатип Миннегуловны 85 яшьлек юбилее белән котларга галимнәр, язучылар һәм аның иҗатын сөючеләр җыелды. Бөек шигърияткә, урта гасыр татар шигъриятенә син, Хатип бабай, безне алып кирдең һәм без аңладык. Аннан чыгу юлы юк. Рәхмәт. Тынгысыз йөрәкле милләт язмышына битараф була алмаган Хатип Миннегулов дәреслекләр яза, гыйльми эшчәнлеген хәзерге көнгә кадәр алып бара. Ең беренче шарттан мин аңа ихлас күңел белән рәхмәтемне әйтәсем килә. Тарихка, мәдәниятка, туган телебезгә мәхәббәт уятучы ул Хатип бабай. Бүгенге көндә дә менә әйтергә кирәк, ул беркайчан да битараф түгел, ул күңеле белән яшь. Хаман иҗат итә китаплар, менә 2 китабын бүләк итте, укып барабыз, сорый укыдыңмы, юкмы дип кызыксына. Сәхнәдән бер артлы Хатип бабай турында җылы сүзләр, матур хатирәләр яңгырый. Худайның рәхмәте киң, һәм аның рәхмәтенең бер чагылышы ул да булса, безнең Хатип бабай Миннегулов бар. Шул зур, бөек дәрәҗәдәге галим. Худай һәр милләткә дә мондый зур рәхмәтне бирмәгән. Һәр милләтнең дә андый зур, бөек шәхесләре юк. Халкыбызның асыл ташлары, зыялыларыбыз. Хатип бабай Миннегулов кебек кешеләр, халкыбызның иң кадерлесе. Миләүшә Мусина, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.